Сәлем дуслар! Сезнең сораулар буенча без бүген татар кызларының биюен өйрәнәбез. Беренче хәрәкәт. Үкчә баш. Аны сикриптә эшләргә була. Үкчә башны хәзер әкренрәк күрсәтәм. Өченче хәрәкәт. Борма. Аны әйләнеп тә эшләргә мөмкин. Дүртенче хәрәкәт. Тезмә. Бишенче хәрәкәт. Бау. Аны бик сикермичә генә эшләргә кирәк. Бу хәрәкәтне хәзер әкренрәк күрсәтәм. Әлеге хәрәкәтләрне ясаганда кызларның куллары итәктә яки ирекле хәрәкәтләнергә мөмкин. Хәзер мин сезгә күрсәтәм. Итәктә. Менә шулай була. Ирекле инде менә булайрак. Хәзер әлеге хәрәкәтләрне кушып, без рәхәтләнеп биебез.